Хәйрле сәгатьтә, хөрмәтле тамашасылар. Бүгенге безнең күңел капкалары тапшыруында героебызның тормышы бер төстә генә сагыламы, әллә төрле төстәрдә сагыламы икән? Башкортостандың атказанган артисты Илшат Юмагылов исемендәге Стәрлетамак башкорт драма театры артисты Илфир Баймырдин. Сәлам, Илфир. Алмағыт. Хәлдәр, кәйфтәр? Аллаға шүкір, әйбет. Эштер бара, гөрләтеп эшләп ятабыз. Бuna сезондар асылырга тора бит инде. Әле бына бит инде. Яңа спектакль эшләйбез. Иртәрәк кисле, ялгыз, шул үдебезнең 12 октябрь безнең театрыбыз асыла бит инде. 33 мизгел бит әле. Әйткәндәй, 33 мизгел. Һинең өчен нисәнче мизгел бу? Минем өчен бу 24-нче мизгел. Мизгелең дә асаң. Аллага шөкер, мизгелең дә асаң. Ярай, Алла бирһә, уңышлы булһын. Амин шулай булсын. Отпусктарың нисек үтте һуң? Әле быелгы. Быелгы отпусктар. Алла. Авыл егетенең отпуск нисек үтсен инде. Дегенде бунда ял итәргә вакыт булманы, чөнки авылда үй халам бит инде. Әсәйме халам инде бит ул өйдә. Шуга эше күп, мәшәкате күп. Шуга күрә авылда шул үй менән булыштык инде. Һәр үй тирәһендә Кораманың эргәләре бара. Әсәйдән Алла бирһә 75 яшенә, әле әсәй күсте яшәй инде. Коръән укытты, сакыртып, бөтә тугандарды күптән уның шул хыялы ине бит инде, яңа үй дип. 2 этажлы үй. Әсәй әле рәхәтләр. 2 этажга менеп китә, 1 этажга килеп төшә, йөгереп бер. Һау бар өйдә хәзерне. Бар уңайлыктарда бар. Хәзер элеккә мак түгел. Һау өйдә газ бар. Аллага шөкер. Санузел Бар. Бәдрәф өйдә, ванна өйдә, тышка йөрмәйин. Шулай Аллага шөкер. Безнең генә заманда ул. Бик зур мәшәкатьләр менән яшәп ятаһыгыз икән, Аллага шөкер. Ярар, бик шатмын. Шуга бына шул эштәр беткәс, бөтә мәшәкатьләр беткәс, ялда итербез. Буны ял итәргә өлгерәбез әле. Әлегә вакыт булганда, дәрт булганда, әле яшь булганда. Шулай аналар. Эшләргә тигәнем вак. Шулай дөрес уйлыйм, Илфир. Һинең менән тулыһынча килешәм. Пландар күп күп. Әйткәндәй, Илфир, һин бит әле быел кайны безнең яктарда әйтәләр, бабай статусына ла ия булдың бит әле. Нисек ул кайны булу килештеме һиңә? Белмәйм. Бәләкәй кызыңды кияүгә бирдең бит әле быел. Бәләкәсе өлгөрдө. Нирәк булды? Өлгөррәк булды. Олы уйланып йөргәндә. Шул кайны дип әйтү. Кайбер вакыт онтып та китә инде ул. Һин кайны икән йөрәк яшь. Катын менән икәү генә өйдә гәү киләбез. Балалар бер тегендә, бер бында. Бер яшь гаилә һәм вакыт күрәбез. Балаларны озаттыгыз, осырдыгыз кызларды. Һуңнан кияү узмай дип генә. Кайным хәлдәр ничек дия? Бәй. Мин бит әле кайны дип уйлап куям. Өлкәне йөргә кирәк дип әйме. Буны ризда һиңгене харамый ул. Буны күргән һәрбер кеше харай. Авылда ла, таныштар да. Ничек кайны булу? Ысынлап та һиңә бит кайны дип әйтерлек түгел бит инде. Һин кайнымы ул? Кайны булдыңмы митем? Кияүм бар, кайным дип эндәшә. Беренче заман тиге алдарак бабай булганда миңа аптырайлар инде. Минең һеңлекәшнең бит балалар туды. Һәм мин бит һеңлекәштән олы булгас, мин тигеләргә бабай булам бит инде. Балаларга һеңлекәшнең балаларына. Миңа бабай, Илфир бабай тиһәләр, мин карамыйм ул. Илфир бабай тигәс кенә карыйм. Бабай тиһәләр, мин агайым бар да уйлыйм. Уларга әйтәм бабай дип. Үдеңде бабай дип күрсәтмәгез. Һуңдан тагыла шул кыдык мәрәк кешеләр төз әйтә бит инде. Һәм бабай булуын нисек дип тә әйтәләр бит инде. Һәр якта олатай тидер ахраймы? Юк, бездә бына шулай. 1-2 яшькә генә өлкән булһалар да, бабай дип шулай бабай, әбей дигән әйтү бар инде. Бабай, кайным бит инде булар. Илфир, бына
Һин бит әле әйткәндәй Ишембай егете, безнең Ишембай шул тиклем матур яктардан һин бала сак хатирәләренә төшеп китәйек әле. Бала сагың авылда уздымы һинең, күп балалы гаиләләнме һин? Ниндәйрәк һин бала инең ул? Әйдә әле шул тураларда һөйләшеп китәйек. Без 4 бала. Һәм әлбәттә бала сак безнең бик җиңелдән булмады. Миңа 4 яшьтә без атаһы калдык. Әсәй бер үскәс иткәс әсәй кияүгә барманы. Әсәйгә ул вакытта без Һин өченче малай инде. Мин өченче малай һәм Бәләкәй. һеңлем бит инде бәләкәсе. Әсәйгә ул вакытта 20 нисәме 30 нисә генә яшь булган. Һиңа 4 кенә яшь. Миңа 4 кенә яшь. Әйе. Бана 4 баланы ултырып калдыгым бит инде. Шуга күрә төрле кызыклы вакыттарда булды инде, төрле авыр эштәр дә эләкте бит инде. Әйе. Мәктәптән кайтаһың, нидән нимәләр эшләргә кирәк, мал. Агайлар армияга киттеләр бит инде, агайлар армияга киткәс. Бар эш. Миңа ул тирә, Бар миңа эшеңә. 10 тирә һәйне. Бәйе. Бар эшеңә торып калды. Яйым бесән. Әйе. Дин кыш көне. Тагы ул малга бесән харга кирәк, утын ярыга кирәк. Бая гына әйттем бит. Хәзер хөррият бит. Шулай. Һау, газ өйдә. Ул вакытта Һау ташы. Малдарды ашатырга китәргә кирәк. Шулай. Газ булһа шул. Я усак яра. Иртәсәк мейскә ягырга кирәк. Кич мейскә яра. Унда бер хәлдәр дә булды инде. Улар бик истә түгел. Нимәгә улар итләргә? Яра булган инде, авыр вакыттар булды инде, шей белән инде. Әсәйеңә еңел булмагандыр. Әсәйгә еңел булмаган. Әлбәттә, ул хатын 4 баланы үстерергә. Ул бит һаман әйтә. Бергә бәләкәстән әйтә килде ул. Теге бер бит инде шуктар бит инде, шаярабыз. Я берәйне менә емерәбез. Я тышта уйнап йөреп кайтмайбыз. Ул вакытта телефон юк. Без кайда йөрибез без? Сыгып киткәнбез. Я һауга батып кайтып киләбез. Һауга батабыз әле ул. Хәки уйнайбыз да. Бул бит теге йокак. Күпме нисә тапкыр кайттым мин шулай. Ой, ака безгә һауга төшәм диде. Безнең өстәтеге сыбык тора. Шулаймы? Әсәйнең обязательно ул сыбык, ул һәрбер өйдә булгандыр ул. Кем белән һөйләшсәң дә килеп тә керә. Саддырып та йөр. Мине әсәйгә әйтә торган. Һин бәләкәстән шук булдың, ой. Мин кайтам да теге сыбыкты һындырам. Һындырам да тышка сыгарам да бәрәм. Кыш көндәре, дигәндәр бит инде. Шуга сыбыктарды ташлагыз. Әсәй бит инде хәзер кызулык менән кайта. Сыбык алам дия. Сыбык алам дия, сыбык юк. Хәзер сыбык эзләргә кирәк. Күп кенә вакыт сыбык эзләгәнсе, ул һауына. Һауын һайны бер ике яклы өй бит инде. Олы якта утырам иде. Һәм гына. Сен әсәйнең һауынгарын шуннан һия торгайны. Ул йырларга ярата торгайны. Әкрен генә йырлап йөри башлады. Ашарга бешерә. Һәм көйләп йөри инде бер матур йырлы. Шулай. Әйтәм, Был һауына башланы. Кәефе һәйбәтләнде, яхшыланды. Һәйбәтләнде. Асыу китте, бетте. Шул инде шундый бер хәҗигәләр дә булды. Бер заман тоже бер кызык вакыйга булды. Ул вакытта атай тере ине ул. Менә искә төшә хәзер. Миңа 3 яшь. Миңа 4 яшьтә атай мәрхүм булды бит инде. Шул 3 яшьтә тире хәзер инде. Атайым дур машинала йөри. Краз машинасында шофер булып эшләп бит инде гомер буе. Мин авыл турып йөрим инде. Ул мине шул 3 яшьтән әсәй әйтә, бәләкәстән утыртып йөртте ул ди. Һәм күрше авылга киттек. Безнең авыл бит Биксен авылыннан. Дигәндә яңа әптек дигән. Совхоз агыйдел инде ул. Безнең колхоз булган совхоз. Без шуңа совхоз дип дә куябыз. Дигәндә атай белән бардык, шул машинада утырып йөрим. Атай кайдалар кемдергәләр кирип китте, әллә дә кирип киттеме ул. Минеңсә бик олакланы инде ул. Бала сакта булган олак, машинала ултырам бит инде. Машина исендә Гей вакыты. Гей вакыты кабинала бит инде. Шу уборканы вакыттары булгандыр, нык кыздыра. Мин был бездән 2 километр.
Менің өзім бетін ару ғына, бұл ауыл енді. Ауыл. Хәзір шул яңы әптік ауылынан Биксенге қайтам енді. Машинаны төштім де қайтып кеттім. 3 яшьлек бала. 3 яшьлік бала. Күрші ауылға. Қайтып барам өзім ауылға. Күтә-күтә арыны? Арыным. Қайтырға болдым. Примерно білем бет енді. Бір юл, шул бір генә юл бит енді. Аллакай. Сашенька юл, улақта асфальт мәдәр юк шул. Қырсын төшелгән юл, шул бір юл бит енді. Олы машиналар юлы. Қайтып барам. Қарайым. Икенче якка кетіп барам бит. Таныш жерлер түгел. Аңлайһыңмы шуны? Дөрес Білем, бармаганыңды. сөңке тияқтарды білем бит. Өзірді тияқтарды. Білектен бетінде артынан барғаным болды мекен, жоқ мекен білмеймін де. Содан біздің бұна яңа әптік деген ауылдан артабанырақ оға қосылып тұрайынды. Елік қатын қыздардың неге бола тұрғайынды? Колонияға. Онда қатын қыздар тұттылар. Біз бәлекес уақытта. Сонда мен шөл жаққа кеткенмін. Мен қазір бүтін 2 жаққа кетіп барам. Ауылға түгел, Ауылға колонияға жоқ, ауыл біздің артта. Мен тияққа кетіп барам. Қазір бұнда бетінде сол колонияны өтіп кеттім. Ислеймін, қазір хаман колонияны өттім де. Юлай башланым. Өсер бала. Алаштым. Конечно. Білекқа келем, аптырайым, тияққа барым, аптырайым. Алаштым. Білмеймін, бір неме таныш түгіл. Юлайым ақырып, қысқырып. Я Раббым. Арттан бір, хаман ішінде бір грузовой зил машинаға келейіні. Бабай, бітті машина қаршыны жүгіріп соқтым, бұл келіп тоқтаны. Орыс бабайы. Сөңке бұл сақыз ағиділді, онда түрлі халық ешей. Қатнашқан халық. Оқыталар ұрысайынды, онда мектептері ұрыса олардың. Ұрыса елешелер, бүттенейді бұл шайын. Хал парағына бір ағай төшті. Бітем, дяденька дегенімді ислейм. Дяденькалар деп әйте білесің. Әйте білгенім де дяденька деймін. Сол аңлаттым бекен, неткен бірінде заблудился дегенде мені білем мекен. Қайдан білесің мекен анды? Илағас. Илағас аңлағандар енді бұғалғаныңды Бұл аңлағаның. ағай мені неге алып кірді? Бұл колонияға, женский колонияға. Женский колонияға Фәрит ағай деген мен оны біле тұрғайын, оңынан білдім енді. Ол онда начальник. Ол хедің ауылдандар ма? Начальник, жоқ, ол совхоздық недеке. Колонияның. Хаман көз алдында оның шай неде. Мен қорықтым шул хатым сөңке біті халық формула бейді. Формула ұлтаралар. Мен қарап тұрған бетінде бұл аға ішіменен тұтып алып кірілі енді. Қайын шетірдер екен. Қайтаралар мен. Сол қасқа шылтыратқандардыр ауылға. Ағайым апетмен келе бетті. Кисең Кейсенгені, көтіп тұрдым. Бұл Фәрит ағай білгендерінде маған шол. Может, әйткендір Биксендікі те, Биксен неме. Биксен екенін білгеніңдір бәлкі. Биксен ауылынан тебе, хора хартыға ағай башқұртса хелі шәбейді. Башқұрт ауылы болғаз, Ираққа кетмеген шол, Биксендікі, яңа әптікі текетіп аңлағандардар енді. Мұнда ешкім әптік бітіне тұржы башқұрт ауылы бәлкескені. Кім біле шөй. Шол айтып, алып қайттылар, табылды енді. Алып қайттылар. Атай қайтқанда алдаған әсейді. Қайда ильфертегес. Ол айдардарда әлләгімді да уйнай ұлт деген. Әсейден қорқан. Ол әсейсін қорққан, өзіңді құтысқандыр деп ойлаймын мен. Шулай енді. Әсей оңынан ғына айтты мен, олғая бар ағасқана теге. Атайын қайттылы алданы бетті. Оңынан бетін мен ағай ұтыртып алып қайтты. Атай өздері тыналып қалғандырынды. Өздері шын мұна ұттығында бұнда әділейдерінді ол. Шулайдыр енді. Әсей хорағас ойнай елпақа, ойнай деген бола бар. Қорқытмаған енді әсейін. Бір мәреке болды ол. Илфер, бұны хенің сәнғатқа хүйеу шул бала сақтан халынды ме? Әлі ол несіктір бұны сәнғат институтына келіп үләгің хенің несігірек болды ол? Бала сақтан шул кешенің есте ятқандырынды ол. Сәнғатқа хүйеу? Жер мұң яраттың бетінде. Біздің бет мектеп, музыкальный мектеп болды. Музыкальный класс болды бізде. Ауылда? Ауылда, нық күслі музыкальный не болды. Класс Әнуар Хүрметович алып барды бетінде. Біз 3-ші класста оқығанда олар келді біздің олақты ешкі мектебіне. Әнуар ағай музыка оқытусы, қатыны директор болып ма? Шерифе, апай. Әнуар ағай құрайдан оқытырға өреті, құрайда ойнай өзі. Сәнғатқа хүйеуді олар ойнатқандардыр. Өзі баянда ойнай. Қыздар үйренділер мандалинала ойнарға. Біздің ауылда болды мектебізде ансамбль. Әлеуік фольклор ансамблі,
артта нелер, қорайсылар, көмек бұлдық. Әлек бет балар Күмәк өйне бит, күмәк бит инде. Артта қорайсылар, әргелі кімдер құмыз менен тұралар. Алда бір ұнлаған қыдықай не менен мандалинала олтыралар. Ортағында 2-3 егеді гармонда. Шулар, мына шул әнуар ағай шуларды нетіп үккәсмеке бідейді. Смотрларға көп үйрінік. Өфіге, районда бірінші орын ала өтті, өфіге еберілер. Бір Ишмулла Абдулмухамедов күндері деген елайырға, Ираққа елайырға еберділер, онда хабан тұйып арайыны. Біз бәлекеген етлейім. Мен шол Қорайда ойнайым бірге тұрып. Еще алға сығып ерлайым. Бұлар артта фольклорный ансамбль ойнайым. Мен ерлайым да, тағы барып тұрам, тағы шол бірінші номер көретіп, қайта ойнайым. Бәлки шулдырда. Шул жүйеу келгендір, бәлки елегелікте бәлекестен болғандыр. Çünkü mutlaq atayda naqiylar aytқан eseyde ярата торган. Ярлар, истәкелеп тикерик. Истән һәр вакыт ярлар. Һәр вакыт. Һезнең шулай укытучылар, шулай музыка мәктәбе булу менән шулай сәнгатькә һөю һезнең мәктәптән дә башлангандыр инде мугаенда. Шулайдыр. Çünkü үземнең дә һөю булмаган бер унда катнашмас идем бит инде. Йөрмәс идем. Кружоктарга йөрибез, нидәгә йөрибез инде. Корайга өйрәндек. Кемдердин теге тилектери юк, безнең егетләр йөрүннәр ул. Корайда уйнап карандар, уйнаманлар. Сан баянда йөренеп карандар, нит алманлар. Теге дәртем бар, дарманым юк дигәндә дәртләре бар, дармандары юк дигән нитмәннәр, дип. Ташлагандарлар булды. Бирмә, шуңа йөрүмәннәр. Театр факультетына. Мотлак театр факультетына килеп керүең. Ул резда үзе бер тагыра бер мемуар язырга була. Бер тарихмы? Ул менә ошо Әнвәр Хөрмәтович инде ул. Шулаймы? Әнвәр Хөрмәтович. Мен бит 9-да бөтендә физкультурныйга барам. Мин аны күп дидәдә интервью биргән газеттердә язылган 9-да бөтен физкультурныйга барам. Стертамакка физкультура техникумда. Чөнки минең элекке күрше, улар саватка күсеп китте. Дус егетем шунда укый иде. Кайта бит инде, мен кайтала. Бергә йөрибез инде. Илфер әйдә нигә физкультурныйга. Миңа ярдәм итәм дип, Раил дигән егет. Физкультура укытучысы булып китүең мөмкин булган димәк. Мөмкин ине. Тик мине 9-дан сыгарманылар. Әнвәр Хөрмәтович. Катыны директор Әнвәр Хөрмәтович әйтте. Юк инде. Илфер, торып тор уйла. Әйдә мен сине нигә барам? Ул вакытта гүзәл безнең училищега китте, Домбара классына. Һинең талантыңды шунда ук күргәннәр инде, димәк. Салават Курайсы училищеда йөрибез инде теге эфире. Һин бит әйдә мен Курайга барам, юк мен физкультурныйга барам. Юк. Шулай дип һөйләндереп 10 класска тагып калдырдылар. 11 класста бөтерүндә нигә физкультурныйга нигә барырга дине. Высшее образование алырга ди. Бында нигә югары уку йортына. Бында бит техникум гына. Тем яра. Дөрес уйлайдардыр. Дөрес. Тагы 2 ел укыным да. Физкультура институтка әзерләнеп йөрим. Мен физкультурада не булып торган. Саңгыла кыш көне саңгыларда катнашып, саңгыларда ярышка торган, бүтүр волейболга, баскетболга, спортты яраттым. Әйтә бит, миңа физкультура керек. Мен шунда гына бүтән бер нәмә күрмәйм. Берекәс вакытта әлбәттә шофер булырга инде. Атай юк. Юк. Экзамен вакытында Әнвәр Хөрмәтович тагы сакыртып, керетеп. Бuna һиңа ни алып кайттым? Стертамак театры. Студенттар, я. Вакытта Стертамак театры берләшмә инде. Шулай бит берләшмә. Бию театры, рус театры. Ул вакытта берләшмә инде, ул вакытта. Рус театры, башка театры. Театрдан. Бию театры. Шул. Бuna Стертамак театры, үзебезнең юрматы йөрү, үзебезнең якын гына Стертамак бит. Стертамак театр асалар, телемә кит. Театр асылган. Театрга дип беренче нити Өфөгә институтка. Уны кайдан тапкан? Студенттар ялар, артист әзерләйдер, артистлар. Резидә була торган бит дигәндәй. Первый тур, игълан. Икенче тур, өченче турга проза, беренче турга теге шигырь. Шул нәмәләр шул ниде алып кайткан. Объявление нәмә. Игъланда алып кайткан инде шул. Кайдан тапкан? Шул кыскаһы әзерләндең? Әзерләнде дип күмәкләшәме? Башкорт теле укытучысына әйтеп куйган, касан әйткән уны.
Проза әзерлегез. Бар яклапта yine әзерләйдер инде бунда укырга кертергә. Әзерләйдер. Җибәрде мине. Әйе. Тек ким. Не дип. Физкультурный институтка тигән кайткас нитерһең. Әгәр дә поступать алмаң ти, кер алмаң ти. Әйе. Сәнгатькә физкультурный Турнага. институтта ти нидә генә була дип әйтте. Августта гына ти. Экзамендар. Алдаган. Бунда һин бит инде беренче тур, икенче тур, өченче тур рәхәт кенә, ятиш кенә үтеп тә киттең. Мин беренче тур, икенче тур әлпен йөрнем. Әй дип. Алдырдар, алмаһалар юк инде. Онан беренче тур монда булды бит инде, беренче тур тагыла тегендә булды. Икенче тур Өфөлә бит инде. Хәзер нигә кемәле авылда шуны оят була башлады. Хәзер укырга кермәһәм оят бит дип. Чөнки әбиләр, бабайлар автобуска татып калдылар мине. Нигә? Тукталышта. Әле исемдә. Ой, безнең авылдан беренче тапкыр артист була икән. Бик сәндә, менә бит артист буласак, спектакльдә уйнасак, кинода уйнаган артистлар буласак, Дәртләндерәләр. Улым, давай, җиңеп кайт, укырга кереп кайт. Безгә финин күк артистлар бит слушать дип. Безнең авылдан да артистлар сыккан дип инде. Әбиләр, бабайлар күп торган шул. Туктар сергәндә ултыра торган, скамейкаларда ултыра торганнар бит. Әтеңдә бик күренмәйләр бит. Хәзер телефонда ултыралар. 60-70 яшьлек арсаклар. Шуннан шул иккә төште. Илфир тырыш. Мен дә хәзер кайткас, мен дә оятын. Хәзер кеше һорай, әнә хөрмәт ишкеләсәк бит инде. Кирдеңме? Әсәйдә үлә башлады. Мотлак кергә кирәк ине хәзер дигән уй. Әсәйдә үлә башлады митем. Әсәй кешеләр йөзен изе кара. Улың кергәнме? Юк, кер алмай кайтты. Оят бит. Уйландыра. Тырыша башлады инде. Шул икенче турларда ниткәндә ютта нәмәләр китә башлаганда. Битеп юк. Давай тырыш, Баймурзин. Тырышып. Шулай итеп. Димәк, неменән кайттым инде? Рәхәтләнеп кердем, укырга кердем. Кешеләр йөзләренә шатланып. Тура карап. Шатланып, кайттым. Халык да шатланды, авылдашлар да шатландылар. Аллага Шулай инде. Төвәнәк. Илфир, шуннан һуң әйтәһе килә. Бына һин Стәрлетамак Башкорт драма театрына мотлак курс булып укып сыктыгыз, бында кайттыгыз. Шул вакытта укыган вакытта һинең Өфөлә калырга теләгең булманымы? Нишләп Өфөгә калырга? Без 4 ел буена укып бит инде Өфөгә шул тиклем дә яраклашабыз. Шул тиклем яратабыз Өфөнеме? Һинең нишләп Өфөлә калырга теләгең булманымы икән? Өфөлә калырга әллә мөмкинчелек бар инеме? Мөмкинчелек бар ине. Онда Гөлләр Санулова, мәрхүм хәзер юк, Рафил Равилович та бит инде, Александр Иванович Карякин, кара безнең үз укытучысы булды. Яндәр. Гөлләр Санулова, Рафил Равилович та унда һөйләшү нидәр булды безнең ниткәндә, дипломны нидәр эшләгәндә. Килеп кара, әйдә дип. Белмәйм. Туган якка тарттым ул, Стәрлетамак театры яшь дип. Шул булдымы? Йетмә. Өйләнеп өлгердем бит инде. Икенче курста. Юк, үстә Үстенче курста биткәс. 4тә бит инде катын бар иде. Хәзер Өфөлә калып кайда яшәйм? Ул һораудар бит инде хәзер тормыш мәшәкатьләре һораулары. Гомумән безнең театр тормышында дип әйтәйек инде критика дигән төшенчә бар бит. Бар. Бар. Көсле ул. Көсле. Кайгы вакытта ул әйтәбез бит инде критиканы бына һәйбәт әйттеләр, яхшы критика кирәк ул диләр. Бына тормышта критика менән һиңә караһалар, критика менән өндәшәләр. Һин нисегрәк кабул итәһең? Яратаһыңмы ул һин бөтенләй критиканы? Юк, ул кеше яратмайдыр ул тормышта. Бу тормыш. Театрда безне бит укыганда шуга өйрәттеләр. Критиканы кабул итә белегез. Һиңә әгәр дә ола апайларың, ола агайлар, артистлар әйтәләр, һиңдерә белегез. Өйрәттеләр бит. Күтәрә белегез. Тормышта һине критика әйтәләр.
Онда ошой карайды. Ким ул меңе яшәргә өйрәтергә. Һәркем үденсә яшәргә тиеш дип караң инде. Шулайды. Теге ата-әсәй, олы агайлар ниләр, үзебездекеләр әйтәйинде, онда әлбәттә кабул итәң. Кабул итәһең, Ә булай сит кеше ней һин ни улай дип яшәйһең? Улайтма. Үзеңдә белтеме? Эстән генә үденлеге бел дип әйтәң. Буна була бит шундай критикалар, торып тора әле был критика ысынлап та бәлки дөрес әйтәдер дигән бәлки уйларда үтмәй китмәйдер. Булмай. Әйтәм бит бына үземне тугандардыкын, әсәйләрдекин, агайындардыкын Кабул итә. кабул итәргә Мөмкин. мөмкин Кайгы вакытта. мөмкин дип түгеләм. Кабул итәм. Кайгы вакытта. Ниндидер белмәгән или минең авылдаш, туганда түгел, ни дә түгел. Сит кешене. Минең онда авылның тиягысында яши. Килеп нәмәкәдер әйтеп китә, юк инде. Юк инде. Юктыр. Мин Кабул итә алмайм. Уны кабул итә алмайм. Аңлашылды, рәхмәт. Минең әйткем килә теге рус әйтмешләй. Не учите меня жить, помогите материально тү. Кайбер кеше бит әйтә. Ничек шуны алмайһың? Ничек шулай әйтмәйһең? Әни монда өйеңдең монау нин шулай эшләп куй. Әйе. Әни машинаңды алыштырмайһың? Нигә? Күп бит инде. Нигә Нисек яхшы итеп, матур итеп яшәргә өйрәтүчеләр күп әйме. Ой. Шулай. Ысынлап та шулай. Әгәр яңынан артка әйләнеп кайтып, гомереңдең бер мәлен үзгәртергә мөмкинселек булһа, һин ниндәй осырда үзгәртә алыр инең? Үзгәртергә теләр инеңме? Гомумән үзгәртер инеңме? Әллә уны үзгәртергә була микән? Мөмкинселек булһа. Мөмкинселек булһа мин кайтып шул көндө атайды эшкә сыгармак идем, наверное. Өрүлгә утыртмак идем. Бер-ике көн өйдә тотырдым. Бәлки уга иярә бирернем. Бәлки бу көндө ул мине иши алып сыкмаган. Ул бит Гомумән һине ултыртып һәр вакытта йөргән. Ул бит шул көндө эш вакытында эштә уга бит инде шул йөрәк тинләрдә куйдылар. Врачлар йөрәк тинләрдә куйдылар бит. Нимә булгандыр? Ул рульдә ултырган килеш. Юк, улар гаражда дигән, диде автопаркта. Автопаркта булгандар. Сен ул уже эш машинаһын куйгас, ниткәс шунда. Шул шуны кайтып мөгаен бәлки хәзер икенче тормыш булган булырны. Ысынлап та. Атай бит инде бына шу үлдер алдына интер алдынан кирпездер алып, таштан өй халам тип, тимерләр, нидер, арматура, бөтен материалдарды ия башлаган, йыйган. Бына бит тормыш. И торып калдыра. Хәзер бuna миңа халырга керек. Ярар инде. Аллага шөкер. Тагы нимекеде алыштырырга тип иткән. Уны Алла Тәгалә генә белә инде. Значит, димәк, ризда шулай тиеш булган. Язмыштан узмыш юк диләр бит. Димәк, язылган икән, маңлайга ниме язылган? Шулай дер инде. Алла Тәгалә генә хорайык та киләсәктә ундай ниләр булмаган димәк, авырлыктар. Җиңелрәк булган, җиңел яшәй, җиңел булган дип. Булай да инде юкаран торган һайын, яткан һайын хорайым. Теләктәр теләһең инде. Әлбәттә. Кеше бәхет өчен туган дигән, бәхетле булыр өчен туган дигән төшенсә менә ризаһың димәк. Әлбәттә, кеше бәхетле булырга тиеш инде ул. Тик ул бөтә хәле бәхетле була алмый. Тагы икенче әйтем дә бар бит. Әле менә әйттем бит инде. Маңлайга ниме язылган, шуны тип бит инде. Башка кешеләр әйтә бит инде. Үзебезнең язмышты, үзебез төзибез диләр бит инде. Үзебез алып барабыз. Бuna Шулай. Илфир, бuna мин һиңа шунда тагын бер һорау бирер инем. Бuna һин әле бүгенге көндә шәхес Илфир Баймыровын, Башкортстанның атказанган артисты. Бүгенге күзлектән һин осраттың бәләкәй генә Илфирда. Әле бuna шул машинанан төшеп калган, кайткан Илфир менән осрашаң, нинди теләктәрең булыр инде ул Илфирга? Ул бәләкәй Илфирга.
3 yaşlık balığa neme ketip айтпай аңлатаң енді. Я 3 яш булмаган, бәләкәй булһын, аңлы рәвештә булһын ул Илфир. Мен оған неме деп айттырнам? Илфир ақыллы бол деп айттырнам. Ақыллы бол, тәртиплі бол. Кешеге масқарлық эшләмә, бір вакытта әйткән һүзләрне тыңла. Иң мөһиме тугандарымдың, әсәйеңдең һүзләренә колак кал дип әйткәнем. Күп ниләргә мин колак калмадым бит сынапта. Күп ниләр әйттеләр, күп шәхестәр әйттеләр, төрле һүзләр әйтәләр. Баягы әйттем бит. Критиканы күтәрә алмайбыз бит без. Шуңа. Тигез. Олардың әйткән һүзләрен тыңла дип әйтернем. Ақыллы бул дип әйтернем, намыслы. Эшләгәндә уйлап эшлә, иң берсе уйла. Шуннан гына. Уңганнан эшлә дип әйтернем. Ә минем күп эшләрем уйланмай эшләнгән эшләрем булды бит. Яра, дип, теге мин үзем шунда кызык кеше. Колак калмайым, бәреп. Итәңдә уңганнан уйлап торам. Бұл дұрыс болды ма ол? Дұрыс елдан кетті барам ба мен? Дұрыс эшләнем дип. Менә шундайрак һүзләр әйтернем. Ярай, бик матур теләктәр булды, Илфир. Бұл артабанғы язмышыңа ла, бәлки ниндейдер ошо һораударыңа ысынлап та артабан яшәргә лә шундай дәрт булыр. Ошо һораударга җавап биргәнеңдән һуң дип әйтә килә. Әлбәттә, Реза. Амин шулай булһын. Әлегә төрле һораулар бирдең. Бәләкәс вакытка кайтардың, яшь вакытка кайтардың, олы вакытка дигән буны баштан ошо бөтен нимәне үткәрттең дә. Шулаймы? Әлбәттә, буна рәхмәт. Уйланырга бар. Уйланырга урын бар әйме? Бар. Алдагы тормышыңда, Илфир, нисек күзаллайһың? Ниндәй пландар менән янаһың һин? Исән һау гына шу театрда эшләп, Алла бирһә, рольдәр сыгарып, коллегалар менән тату, дус булып, һүз әйтешмәй, матур, акыллы, тәртипле, Баймырзин Илфир булып, халык артисы алып, Алла бирһә. Амин. Пенсияга сыгып, пенсияны күрергә язын иң мөһиме. Һәр кеше пенсияга барып үтәм бай. Пенсияга әйттем бит баят. Балаларын күреп, косаклап, үбеп, бәхетле, тату. Артяктардан яратып, матур дип үстерергә ярдәм итәргә. Амин, шулай. Бик матур теләктәр, ысынлап та мин дә амин дип кенә ултырам. Барлык теләктәрең артабанда барыһы ла яхшы булһын, Илфир. Катының менән шундай акыллы, һинең катының, Ленаны без бик яратабыз, бик беләбез. Балаларыңды бик беләбез. Акыллылар барыһы ла. Исәнлектә, һаулыкта гына шулай бар әйткән уй теләктәрең тормышка ашып Алла бирһә, барыһы ла уң гына булып торһын дип теләп калам. Рәхмәт бүгенге тапшыруда катнашканыгыз. Рәхмәт Резда үзеңә. Һинең менән әлбәттә менә кәңәшләр өчен бик зур рәхмәт. Һинең менән дә матур итеп, рәхәтләнеп, шатланып, гөррәтеп яшәргә, эшләргә бар әле. Амин шулай. Миңә дә шуны теләйм, Алла бирһә. Зур рәхмәт. Амин шулай булһын. Рәхмәт.